Шәле авылында Зүбәрҗәт фольклор ансамбле 1998 елда барлыкка килә. Шушы көннәрдә алар 25 еллык юбилейларын билгеләп үтәргә әзерләнә. Әлеге коллективта 27 кеше җырлый һәм бии. Барысы да олы яшьтә. Зәйтүнә Фатыйхова Шәле авылына Казаннан үзенең олыгайган әтисен тәрбияләргә дип 6 ел элек кайта. Бу вакытта әле авылга кайтып үзенең күптәнге хыялын тормышка ашырырмын дип уйламый да ул. Мин болашактан гомерем буе хыялландым артистка булырга. Әти-әниләр теге иске халык булганга күрә, алар мине җибәрмәделәр. Рәйсә Гайнетдинова гомер буе сыер сауган. Ул коллективның башлангычында торучыларның берсе. Һөнәрем буенча даяркы 40 ел эшләп фирмада чыктым. Әлхәмдүлиллаһ. Бер кая да китмәдем. Авыр вакытлар булды. Ул вакытта да фирмадан китмәдем. Сыерларымны бик яраттым. Ул арада Зөлфия чакырды. Сәхнәләргә менергә. Анда килдек. Шайтып тормыш итеп яттык инде. Бөтенебез ачык, без бер-беребезгә туганнар шикелле серләшәбез, аңлашабыз дигәндәй. Бик тату фольклорыбыз. Исмаил Шахвалиев та ансамбльгә нигез салучыларның берсе. 2 мартта аңа 74 яшь тула. Өлкән яшьтә булуына карамастан, ул сәхнәдә җырлап кына калмый, бии дә. Мен основной татарча биим. Мен ул хоббика эшләй, даже көн сайын биим дип әйтергә була. Телевизорда бию көйләр күрсәтәләр һәр вакытта инде. Мен шул вакытта да 1 минут, 2 минут биеп алам. Әгәр дә инде үзем залда утырам, иптәшем кычкыра инде, Исмәгыйль, бию көй уйныйлар, давай биргә чык дип. Ансамбль район һәм республика күләмендәге төрле чараларда катнашып, күп кенә җиңүләр дә яулаган. Менә безнең бу диплом Чатыртауда җыенга барган идек. Ансамблебез белән ичендә төрки халыкларының Чатыртау җыены халыкара фольклор фестивалендә актив катнашканнарыбыз өчен һәм милли мәдәният үсешенә зур өлеш керткәннәребез өчен. Ансамбль җыр бию белән генә шикләнми, элекке йола һәм традицияләрне барлап, аларны халыкка кабат күрсәтү, саклау белән дә шөгыльләнә. Аларның репертуарында өй юу, каз өмәсе һәм шәлләргә генә хас булган кыз урлау, артка чыгу, ягъни кич утыру йолаларын да күрергә мөмкин.